Эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Бүген туберкулезга каршы көрәш көне. Мәдәният өлкәсе хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен каршылый. Әлмәт укучылары язга жаган уйный. Бүген бөтен дөнья туберкулезга каршы көрәш көне. Ул 1882 елдан туберкулез бактериясын ачканнан бирле үткәрелә. Максаты туберкулез проблемасы турында хәбәрдарлыкны арттыру. Бүген Әлмәт районында 119 кеше туберкулез белән авырый. Алар безнең туберкулезга каршы диспансерда гына түгел, республика күләмендә дә дәвалау ала. 160-ка якын кеше инде дәваланган. Кабат авырмас өчен алар 3 ел дәвамында Әлмәт туберкулезга каршы диспансерында күзәтү астында тора. 2021 ел белән чагыштырганда беренче тапкыр туберкулез белән авыру очракларын ачыклау арткан. 2 ел элек 40-ка якын кеше авырса, 2022 елда бу сан 65-кә җитә. Фтизиатр Рашат Хафизов сүзләренчә, туберкулез белән авыручы балалар артуы күзәтелә. Если в прошлом году у нас не было ни одного случая выявления туберкулеза у детей и подростков, то в этом году уже 3 вновь впервые выявленных случая. Туберкулезны диагностикалау һәм дәвалау билгеле стандартлар буенча башкарыла. Халыкка үтәргә кирәк булган флюорографик тикшеренү туберкулез белән бәйле үпкә авыруларын гына ачыклап калмый, онкология һәм башка инфекцион паразиттар чирләрен дә күрсәтә. Если это все-таки выявляется туберкулез, то пациентов направляют из общей лечебной сети к нам, либо они приходят сами к нам с жалобами. Здесь они у нас проходят обследование, сдают кровь, мочу, мокроту на скопию посев, где высеивается и определяется флора туберкулезная, и ставятся туберкулиновые пробы, это реакция Монто, диаскин-тест. Туберкулез таякчыклары һава тамчы юлы белән тапшырылырга мөмкин. Авыручы кеше белән элемтәгә кергәндә риск төркеменә керә. Ләкин яхшы иммунитет, дөрес яшәү һәм туклану рәвешен алып баручылар чирләп китмәскә дә мөмкин. Туберкулез гади инфекцион авыру сыман чагыла. Ютәл, какрык чыгу, температура, аппетитның кимүе, тәннәр тирләү туберкулез билгесе булырга мөмкин. Әлеге симптомнар булганда үз халәтенә аеруча игътибарлы булырга тиешле кешеләр дә бар. Булар шикәр диабеты, ашказаны авырулары, ВИЧ-инфекция, онко һәм ревматоид авырулар булганнар дип белгеч. Аларга беренче чиратта нәкъ менә үз авыруларын контрольдә тотарга һәм ел сайын флюорография узып тикшеренеп торырга кирәк. Халыкара туберкулез белән көрәш көне кысаларында 25 мартта калабызның туберкулезга каршы диспансерында бушлай флюорография узырга була. Моның өчен үзең белән паспорт, СНИЛС һәм полис булуы шарт. 25 мартта Россиядә мәдәният хезмәткәре көне билгеләп үтелә. Быел рәсми дәрәҗәдә 16-нчы тапкыр уза. Бәйрәмнең максаты мәдәният хезмәткәрләренең гомум милли мирасын торгызуга, илнең мәдәни байлыгын саклауга һәм арттыруга керткән зур өлешен билгеләп үтү. Әлмәтнең мәдәният һәм сәнгать эшлеклеләре үзләренең һөнәри бәйрәмен бүген калабызның Нефтче мәдәният сараенда билгеләп үтте. Анда Әлмәт районы музейлары, китапханәләр, театр, концерт оешмаларында эшләүчеләр, музыкаль һәм бию коллективлары катнашты. Бәйрәм сәбәпчеләрен район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов тәбрикләде. Ул айрата уңышларга ирешкән фидакарьләргә Республика мәдәният министрлыгының мәдәният өлкәсендә казанышлары өчен күкрәк билгесен, министрлыкның мактау грамоталарын һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Шулай ук Әлмәт район советы һәм башкарма комитеты мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары да үз ияләрен тапты. Бәйрәм музыкаль номерлар белән үрелеп барды. Әлмәт районы халкының юлларын кайгыртуда 300-дән артык кеше җаваплы. Шуларның 180-е мәдәният хезмәткәрләре. Районыбызда 54 учреждение эшли. Узган ел дәвамында гына да аларда 8,000-гә якын төрле чара оештырылган. Бу бер авыл клубына 150-дән артык чара дигән сүз. Актив һәм үрнәк мәдәният йортлары арасында Яңа Кәшер авылныкы аерылып тора. Күптән түгел анда безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Яңа Кәшер авылының Ахирәтләр халык фольклор ансамбле 2007 елда оеша. Биредә лаеклы елда булган әби-апалар җырлый. Шуларда ансамбльнең яраткан тамашачысы гына формалашып калмаган. Алар төрле бәйгеләргә җиңү яулап, дәрәҗәле халык исемен алуга да ирешкән. Без инде күпчелек татар халык җырлары җырлыйбыз, мөнәҗәтләрдә җырлыйбыз. Ахирәтләребез белән без менә күп еллар бөтен Рәсәй милли моң конкурсында урыннар яулап кайтабыз. Гөлнур ханым Нигъматуллина лаеклы елга чыкканчы Яңа Кәшер авылы мәдәният клубын узак еллар җитәкләгән шәхес. Аның заманында ук инде биредә үзенең халык театры формалашып, үз даирәсендә шулай ук югары дәрәҗәгә күтәрелеп китә. Идел-йорт фестиваленең җиңүчеләре булган театр әле дә гамәлдә. Гөлнур ханым рәхәтләнеп без яшьлектән ансамблендә җырлап йөри. Иң рәхәте шул, авылда талантлы яшьләребез үсеп килә һәм алар әти-әниләре кебек сәхнәдә, ди ул.
Балалар бакчасыннан ук үскән балаларыбыз. Аннан соң инде мин эшләгәндә, Лилия Марс кызы бию өйрәткәндәге яшьләребез менә 8 мартка әле концерт куйдылар. Сәхнәне алар дук иттереп тордылар инде. Менә шуның кадәр күңелле бөтен авыл халкы шул кадәр күңелләре булып ял итеп кайтып киттеләр. Алар үсә-үсә үз балаларын үстерәләр. Без шуның бер шаһиты булдык. Шунда күркәм матур традицияләрнең биредә саклануын авыл башлыгы Лилия Гыниятуллина халык тырышлыгы нәтиҗәсе ди. Гомер-гомергә җырга моңга гашыйк яңа кәшер халкы эшкә батырлар. Менә безнең кәшер клубының үзенчә яшында ул бер кашанда бикле түгел. Ул һәрвакыт эштә, хезмәттә мәш килеп кайныйлар. 2016 елдан яңа бинага күчкән мәдәният йортында бүген 20 берләшмә эшли. Биредә өлкәннәрнең җыр-бию театр коллективыннан ташы балалар өчен дә иҗади түгәрәкләр эшләп тора. Мин инде опаларга бик рәхмәтлемен. Алар дәртләнеп йөриләр һәм тагын да ныграк дәртләнеп, ширләмичә, сөенеп, шатланып йөрүләрен телим. Рәдиф Яныңманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мәдәният хезмәткәре көне уңаеннан Ознакай мәдәният сарае залында да тантана узды. Бу хакта тулырак безнең коллегаларыбыз сюжетында. Бәйрәм чарасы керә-керешкә үк скрипкачы кызларның моңлы көйләреннән башланды. Мәдәният хезмәткәрләре тынгысыз җаннар. Алар районда уза торган барлык чараларның күрке, бәйрәмнәрдә дә, ялларда да тырыш хезмәт куялар. Бәйрәмдә катнашучыларны муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин һөнәри бәйрәмнәре белән котлады һәм рәхмәт сүзләрен җиткерде. Күпме без сезнең белән ел дәврендә 13 меңнән артык чара үткәрәбез. Алар барысы да сезнең белән үтә хөрмәтле безнең коллегаларыбыз. Халык ял итә, халык күңел аша, без сезнең белән бергәләп эшлибез. Шулай бит, шуңа күрә шуның өчен дә сезгә бик зур рәхмәт. Тантаналы шартларда иң яхшы хезмәткәрләргә Ознакай районы мәдәният идарәсе һәм башлыгының мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Dostlar, bizning oldingilarimiz, yubileylarimiz, tag'in bir qat, chin ko'ngildan olqishlarga ko'milgan bizlari. Мәдәният хезмәткәрләре өчен Казан бию ансамбле, Эльвира Хайруллина, Фәридә Алсу дуэты һәм башкалар чыгышы сюрприз булды. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 16-нчы мәктәптә Зарница хәрби спорт уенының муниципаль этабы узды. 16 команда үзләренең мәктәпләре данын яклап, хәрби патриотик чарада катнашты. Беренче урын өчен көрәшергә килгән һәм зона этабына узарга өметләнүчеләрне без дә күреп кайттык. 10-нчы мәктәп укучысы Сабина Әхмәтҗановага Калашников автоматын сүтеп җыярга 44 секунд вакыт җитә. Кызлар өчен бу яхшы нәтиҗә санала. Я участвую первый год в Зарнице. Мне вообще, в принципе, нравится военная тематика. Очень классно то, что есть, проводятся такие мероприятия. Надеюсь, мы войдем хотя бы в 5 лидеров в этом году. Берәүләр автомат сүтеп җыйганда, икенчеләр атудагы төзлекләрен күрсәтә. Я уже участвую в Зарнице второй год. В прошлом году мы взяли 1 место. В этом году я тоже надеюсь, что мы возьмем какое-нибудь призовое место. Из этапов мне больше всего нравится сборка-разборка автоматов. Мне больше понравилась историческая часть, так как я в ней более всего, так скажем, разбираюсь. Поэтому первый раз, когда я, в принципе, участвую в Зарнице, я считаю, что Зарница — это мероприятие, направленное на воспитание в детях патриотического духа и подготовку им к будущей защите Родины. Строй әзерлеген подполковник Рафис Ямалдиновка тапшыралар. Мы проводим муниципальную военно-спортивную игру «Зарница», которая существует уже с 1967 года. Она работает и действует 56 лет. Каждый год проводим в каждой школе, в каждой техникуме, в каждом высшем учебных заведениях. Это самая лучшая игра, которую я знаю. Барлыгы 14 кешедән торган 16 команда катнашты. Балалар куйганда жюри команданы тәкъдим итү физик әзерлекне дә исәпкә алды.
Әлеге шулар, мин Дина Хәсән Шина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнемин булыгыз.